Татарстан Республикасы президенті қоршындағы Татар тілін саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясы тәкъдиме белән Татарстан китап нәшрияты татар әдәбияты классиклары сурәтләнгән портретлар, туган телебезгә кагылышлы шигъри юллардан торган плакатлар әзерләде. Әлеге портретлар, шигырьләр балалар бакчалары диварларына эленәчәк. Проектның максаты үсеп килүче буында туган телгә, милли әдәбиятка мәхәббәт уяту, күренекле татар шәхесләре иҗаты белән якыннан таныштыру. Безнең балаларыбыз, алар бит инде беренче чиратта матур рәсемнәргә үз игътибарын җәлеп итәләр. Шуңа күрә менә шуны истә тотып, без махсус фокус группа оештырып, киңәшеп, менә шушындый рәсемнәрне, төсле матур рәсемнәрне сайлап алып, дизайнерларны яллап, менә шуларны эшләдек. Татарстан китап нәшриятында андый плакатлар ул элек-электән басылган, эшләнгән һәм таратылган бөтен республика буенча. Безнең бу юлы эшләнгән плакатларыбыз комплектлап, бишәр плакатны һәрбер балалар бакчаларына җиткерү максаты тора безнең алда. Һәм ел азагына кадәр инде без бу плакатларны рамка эченә куеп, инде тарата да башлаячакбыз.